Балачак. Кеше гомерендәге иң серле, иң мавыктыргыч бәхет иле. Бу илдә бишек җырлары моңы да, беренче тапкыр әйтелгән әннә, әттә сүзләре, тәүге адымнар да һәм балачак бәйрәмнәре. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры коллективы андый бәйрәмнәрне даими үткәреп тора. Чираттагы бәйрәмнәрнең берсендә без дә катнаштык әле. Рәхәтләнеп, ял итеп, яхшы тәэсирләр белән кайттык. Балалар белән эшләү сүздә генә булмасын. Менә шул ниндидер масса күләм өнә чыксын ул, киң экраннарга чыксын иде дигән теләктән дә башладык. Менә шул балаларның йөзләреннән шатлык китмәсен. Менә шушындый мәртәбәле, шушындый уеннар дип әйтик инде, һәр вакыт дәвам етсен. Ул көнне Кәрим Тинчурин паркы балаларның шат авазларыннан гөрләп торды. Нәни тамашачыларны Али Баба һәм Өч карак әкияте геройлары Микуш, Мәтәли һәм Зәһәрбану йыгылганчы көлдерде. Җырчылар Илнур Байназаров, Алия Хәмзина Зөләйлә төркеменә кушылып, балалар җырлады, арыганчы биеде. Нәни дусларыбызга үз сәләтләрен җыр, бию һәм нәфис сөйләүдә сынап карау мөмкинлеге дә булды. Кызлар, сез бүген монда нәрсәләр эшләргә килдегез? Уйна, биергә. Нинди бию башкарачаксыз? Каз канаты. Балачак бәйрәмен оештыру зур эш һәм җаваплылык сорый. Шушы бәйрәмгә әзерләнү безнең бер ай алдан башланып китте. Монда инде иганәчеләрне эзләү, алар иганәчеләрне эзләү, укытучылар белән эш, алар безгә менә балалары белән бик күп эшләр, 150-дән артык эш кабул иттек рәсемнәр конкурсына. Балачак бәйрәмендә бөек җиңүнең 70 еллыгына багышлап, Хәтер уты безнең күңелләрдә дигән темага уздырылган рәсемнәр бәйгесенең нәтиҗәләре дә игълан ителде. Салават күпере, Сабантуй, Тылсымлы куллар һәм башка гәҗит-журнал вәкилләре җиңүчеләргә истәлекле бүләкләр тапшырды. Берсеннән-берсе сәләтле, талантлы балалар өчен бу чыннан да зур җиңү булды. Мин танк рәсеме ясадым. Ярар, әтләгенә рәсемгә яратасың? Самолет, машина. Мин бүген уйнарга телим, җиңәргә телим. Нәни дусларыбыз өчен иң күңелле вакыйгаларның берсе Сабантуй. Капчык киеп йөгерү, күзне бәйләп әйбер кисү, шүлмәк вату, кашыкка йомырка куеп йөгерү кебек уеннарда балай кызлар җитез, өлгер булуларын күрсәтте. Бүләкләре дә шәп иде шул. Минем исемем Гүзәл. Миңа 10 яшь, мин 26-нчы лицейда укыйм. Монда мин Сабантуйга килдем. Мин җырлаячакмын. Миңа монда бик ошый, чөнки монда төрле конкурслар бар, концерт. Дөньяда бөтен булган балалар сау-сәламәт булсыннар, матур булсыннар. Балачак бәйрәме балалар өчен дә, аларның укытучылары, әти-әниләре, әби-бабалары өчен дә кирәкле һәм файдалы чара булды. Мондый бәйрәмнәр чын шәхес булып үсәргә, балаларга бер-берсе белән аралашырга, бәхет кәсәләрен тулыландырып торырга ярдәм итә. Безнең балалар, безнең чәчәкләр дип әйтәбез бит инде, безнең тормыш чәчәкләре. Алар бәхеттә, шатлыкта, тыныч тормышта яшәсеннәр. Без зур кешеләр буларак аларны саклыйбыз, аларны бик тә яратабыз.